Yok, барганым жоқ, мен больницаға былай да бик сирек барам. Опасаемся, маска здесь, я только зашел, вот сейчас одену. Врачи нам помогают. Ширин яшырган үлгән дисәләр дә халык табибка күренергә атлыгып тормый, соңгы арада мөрәҗәгатьләр сизелерлек кимегән. Ежемесячно увеличивается количество. Хастаханәгә ятудан яки ашыгыч ярдәмнән баш тартучылар саны ай сайын арта. Әйтик, инсульт билгеләре белән мөрәҗәгать итүчеләр генә дә гадәттәгедән 300-гә ким. Димәк, баш миенә кан саву куркыныч булган нәкъ шул кадәр кеше өендә калган дигән сүз. Гәрчә хәзер табибка вакытында мөрәҗәгать итү элеккегә караганда да әһәмиятлерәк диләр, чөнки коронавируслы инфекция тромбарлыкка килү куркынычын арттыра. Бу инфаркт һәм инсультларга туры юл дигән сүз. Ковидтан куркып хастаханәгә ятырга куркучыларга статистикага күз салырга киңәш итәләр. Белгечләр сүзенә караганда, коронавирустан дөнья куючылар 1%-тан 5-кә кадәр булса, инсульттан үлүчеләр 20% тирәсе. Татарстанда ел сайын 17 мең кешедә инсульт була икән. Инвалид калучылар бик хисап, әмма халык коронавирустан куркып өйдә дәвалануны хуп күрә. Курыкмасаң авыртмыйсың, куркырга кирәкми. Инде ул гомер-гомердән булган инде ул авыру. Беркем дә җыгылып үлмәгән. Югыйсә хастаханәләрдә бөтен иминлек чаралары югары дәрәҗәдә. В каждом стационаре создана буферная зона. Һәр стационарда буфер зонасы бар. Коронавирус белән авырыймы дип шикләнгән кешеләрне иң элек шунда урнаштыралар. Бөтен тикшерүләрне үткәреп, анда ковид булмавы раслангач кына чиста зонага күчерәләр. Пандемия сәбәпле татарстанлылар үзләренә тиешле даруларны ала алмаячак дигән имеш-мимешләр дә нигезсез диләр. В тех центрах, в которых пациент был. Авыру дәваланган үзәкләрдән бөтен мәгълүмат регистрга туплана. Бу исемлек сырхауханәләргә дә күренә. Хастаханәдән чыккач, авыру үзе теркәлгән сырхауханәгә мөрәҗәгать итеп рецепт алырга һәм дарулар белән тәэмин ителергә хокуклы. Хастаханәләрдә ятаклар да, тиешле дарулар да җитәрлек дип тынычландыралар. Уф, йөрәгем, су бирегез дип зарланып утырганчы, вакытында табибка барсагыз хәерлерәк булыр. Рәмзилә Гафиятуллина, Рәмзил Гарипов, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.